Бүген Чаллы шәһәрендәге беренче сәнгать мәктәбенә килдек. Биредә яшь рәссамчы кыз Мәликә Фәсхиеваның беренче күргәзмәсе ачылган. Таныш булыгыз, менә инде ул безнең яшь рәссамчыбыз Мәликә Фәсхиева. Мәликә, син бу эшләрне бик матур башкаргансың, күпме көч түккәнсең бит инде, әйтер менә бер рәсем ясарга күпме вакыт китә? 3-4 сәгать китә инде. Бу күргәзмәдә ничә рәсем күрсәтелгән? 40 рәсем монда күрсәтәндә. Идә минем тагын бик күп рәсемнәре бар. Бу минем иң яраткан рәсемнәре. Монда минем әтием, миңа 10 яшь. Мин ясадым 10 яшьтән. Монда минем әнием. Монда миңа 7 яшь. Мәликә, син ничек ясарга яратасың? Портретлар күбрәк ясарга яратасыңмы, әллә башка жанрдамы? Минем яраткан жанр ул портрет. Мин бик яратам ясарга кешеләрне. Синең автопортрет ясаганың бармы әле? Әйе, монда бар. Минем автопортрет. Мин портретта, натюрмортта, композицияда ясыйм. Мәликә, син сәнгать мәктәбенә ничә яшьтән бирле йөрисең? 5 яшьтән. Бу мәктәптә иң беренче рәсемем. Миңа монда 5 яшь кенә булды. Син техникада ясарга яратасың? Мин бөтен техникада ясарга яратам. Фломастерларда белән, акварель, гуашь, бөтен нәрсә яратам. Синең картиналарыңны башкаларга да бүләк иткәнең бармы? Бар. Мин абыйма һәр ел гаилә портретны ясыйм. Ничек уйлыйсың, бу сәләт сиңа каян килгән микән? Әнидән. Минем әни, абый, бабай бик матур ясаттылар. Картиналарның берсе. Бу аның исеме Маска шаманы дип атала. Шунысы кызык, бу картинаны әйләндергәч тә анда тагын бер картина пайда була. Әйдәре Мәликә, әйләндереп карыйбыз. Күрдегезме? Мәликә, син менә рәсемнәр генә ясап калмыйсыңдыр инде, бәлки синең башка хоббиларың да бардыр. Бар. Мин бик яратам мыловарение, сабун ясыйм. Бик яратам китапларны. Мин үземә дә сөнелемә дә китапларны укыйм. Минем әнием бик ярата китапларны укырга. Безнең өйдә кечкенә генә китапханасы бар. Менә иң яраткан китабың кайсысы? Карлсон, который живет на крыше. Шәп. Мәликә, син шул кадәр матур рәсемнәр ясыйсың. Илһам каян килә микән сиңа? Минем авылдан Дәвеш. Менә бу минем писием Дәвештән килде. Син димәк авылны бик яратасың инде. Бик яратам. Авылның табигате, авылдагы хайваннар, дусларың, барысы да димәк сине илһамландырып тора. Әйе. Мәликә, синең киләчәктә кем буласың килә? Художник, архитектор буласым килә. Ой, нинди матур картина, Мәликә. Кара, бу уенчыклар чынлап та йомшак уенчыклар кебек чыгып торган кебек. Нинди темага ясалган картина бу? Минем уенчыкларым. Минем уенчыкларым. Бик шәп килеп чыккан. Нәрсә белән ясадың син моны? Пастель белән. Нинди төсләр кулландың? Кызыл, фиолетовый, кара һәм ак. Бу выставкага миңа булышкан укытучыга Эльмира Ислямовнага, минем директорга Альбина Илдаровна. Бик зур рәхмәт минем әниемә. Әниемне бик хөрмәт итәм. Бик хөрмәт итәм безнең директорны. Бик хөрмәт итәм минем укытучыма һәм бик зур рәхмәт минең дусларыма.